Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлыйм. Иҗат төркеме белән бергә сезгә күтәренке кәеф, матур көн теләп калабыз. Бүген 7 март, сишәмбе. Тарихка кереп калган кайбер вакыйгалар турында алдагы минутта кыскача булыр. Бүген 7 март телефон аппаратының туган көне. Телефон грек сүзләреннән килеп чыккан. Фәнни телдә әйткәндә, телефон электр тирбәнешләрен тавыш тирбәнешләренә үзгәртү ярдәмендә абонентлар арасындагы бәйләнешне тәэмин итүче аппарат. Аны уйлап табучы дип Америка галиме Александр Белл санала. 1960 елның 7 мартында СССРда беренче космонавтлар отряды оеша. Медицина күрсәткечләре, хезмәт характеристикалары һәм әңгәмәләр барышында сайлап алу кысаларына туры килү буенча барысы 347 кеше сайлап алына. Соңыннан шуларның 12-се беренче отрядка керә. Бүген бик матур ләлә чәчәге көне. Тюльпан сүзе чыгышы белән фарсы теленнән тюрбан дигәнне аңлата. Бу чалманы хәтерләткән көн чыгыш баш киеме булган бутоннар охшашлыгы өчен бирелгән. Искиткеч гүзәл ләлә чәчәкләре, язгы чәчәкләр. Нәкъ менә ләләләр хатын-кызларның 8 март бөтен дөнья хатын-кызлар көненә бүләк ителә. Нәкъ менә шушы күркәм чәчәкләр язның килгәнен билгели. Яз табигатьнең вәгъдәсе. Ә вәгъдә ул өмет. Жанда мең өмет уяна, язлар килсә көлеп. Фәнис Яруллин. Иртәгә халыкара хатын-кызлар көнен билгеләп үтәргә җыенабыз. Шул нисбәттән без сөйкемле затлар аеруча матур булырга тырышабыз. Хәер, хатын-кызларга һәр вакытта да затлы, матур булуга омтылыш булган. Бу фикер белән Алтын Хәситә бәйгесендә катнашучы модельер, дизайнерлар да килешә. 2019 елда беренче тапкыр узган бәйге шундук халыкара статусына ия була. Җиңү яулаган эшләрне шушы көннәрдә Казан Кремлендә узучы татар костюмы традиция һәм трансформация дип исемләнгән күргәзмәдә күреп була. Россия халыкларының сәнгате һәм матди булмаган мирас елы кысаларында узучы чараны без дә күреп кайттык. Хәситә татар хатын-кызларының борынгы күкрәк бизәге 18 гасыр уртасы, 19 гасыр ахырында амулет ролен үтәгән. Ул тәңкәләрдән кабырчык каурый, төймәләр һәм төрле зәркән эшләнмәләр беркетелгән берничә катлам тукымадан тора. Менә бу Хәситә. Менә бу Хәситә каян килгән, аның генезисы, аның тарихы каян чыкканын мин тикшергәндә, аны эшен төбенә җиткәндә дип әйтәсе килә. Аның төбенә җитүе бик читен булды, чөнки күп җирдә аның турында мәгълүмат юк. Ул каяндыр чыга, каядыр югала, кайсыдыр гасырда име, ләкин берничә ел дәвамында мин эзләдем моның төп килеп чыгуын. Һәм инде менә минем аяклар мине Санкт-Петербург, Мәскәү, Казан, Әштерхан, Кавказ ягына җибәрде. Иң Үзбекстанга барып, Афросиап городищесы бар. Анда сакланган настенные рисунки, менә дивалда ясалган рәсемнәр. Менә шул Западно-Тюркский каганат дип атала инде. Вархаман заманы ул ислам диненә хәтле булган заманнар, 7-8 гасыр. Менә шул диваллар рәсемендә 7 гасырда менә шул затлы ханымлар статусный кием дип хисапланган, һәм инде ул ритуальный кием дип хисапланган. Менә шунда 7 гасырда табылды безнең Хәситәбезнең килеп чыгуы. Бәлки ул аннан да иртәрәк булгандыр. Халкыбызның киеме декоратив гамәли сәнгатеннән аермалы буларак тулы бер образ булдыру белән бәйле. Ул өс киеме, баш һәм аяк киемнәре, төрле тимерләрдән кушып ясалган бизәнү, зәркән әйберләреннән тора. Костюмның төп элементы булып өске кием кала. Аның нигезендә борынгы төрки формалары ята. Туника сыман өлгеле иркен, озын хатын-кыз күлмәге. Тезгә кадәр кисеп тегелгән ират күлмәге һәм киң балаклы ыштан. Җиңсез яки кыска җиңле камзул, кафтан, шикмән, бишмәт, җилән, толып һәм ачык изүле билле яисә туташ өс киемнәре тулыландыра. Мех тукымадан эшләнгән баш киемнәре, киез аяк киемнәре һәм бары тик татар халкына гына хас булган бизәкле читекләр төгәлли.
прекрасная выставка, которая показывает историю, традиции каждой культуры, народа. Бу искиткеч матур күргәзмә, бигрәк тә Казан ханлыгы шырына туры китереп тегелгән киемнәр зур кызыксыну уята. Милләттәшебез Алтын Хәситә бәйгесендә җиңе яулашы үзбәк кызының эше түрдә урнаштырылуы безнең өчен кыйммәтле. Гомумән алганда, үзбәк халкында шигү сәнгате киң таралган. Борынгы үрнәкләрне әниләр кызларына, кызлар үзләренең балаларына тапшырып калдыра. Шигелгән киемнәр көндәлек тормышта да кулланылыш таба. Үзбәкстанга килгән кунаклар исә авыл, шәһәр урамнарында да милли киемнәрдән йөргән ватандашларыбызны күрә алалар. Татарстанда да яшәүче милләттәшләребез милли шигү үрнәкләре белән бизәлгән киемнәрне бик яратып кия. 19 гасырның иң матур үрнәге Казан татарларының шәһәр костюмы. Соңрак киемгә Европа модасы йогынты ясый. Кечкенә калфаклар, бәрхет һәм күн туфлиләр керә. Шуның белән беррәттән зәркән әйберләре күкрәкчә, хәситә онытыла. Ә узган гасырның 20-30 елларында традицион татар халык киеме бөтенләй кулланыштан чыга. Бүгенге көндә дизайнерлар татар киемен театр сәхнәләрендә, фольклор музыкасы төркемнәрендә чагылдыра. Монда ике төп юнәлешне күреп була. Беренчесе традицион халыкчан формаларны, икенчесе авангард алымнарны куллану. Кокон туты проекты кысаларында узучы чираттагы очрашуга килүче кунакларга күргәзмә белән танышу белән бергә Казан ханлыгы тарихы, ханбикәләребезнең көн күреше турында мәгълүмат алу мөмкинлеге дә булды. Ул заманда битне агартканнар. Иннек киршәннәр белән битне агартып, аларда шул вакытта шундый мода булган, оппак иттереп битләрен буяганнар, кап-кара иттереп кашларын, һәм инде күзләренә сөрмәләр, менә сөрмилницалар, менә бу борынгы сөрмилницалар сөрмәләр белән менә булай иттереп матур иттереп стрелкалар ясаганнар. Һәрбер үзебезнең ханбикәнең үзенең яраткан исе булган икән заманында. Әйе, менә без бит инде үзебезнең яраткан парфюмларыбыз бар. Менә шулай ук аларда да яраткан парфюм, яраткан төс, яраткан исләр. Менә мәсәлән, манчага кергәндә алар манчала белән кулланмаган. Алар ефәк чүпрәгә, менә ефәк тукмасыннан менә шундый манчала булган аларда. Күргәзмә апрель аена кадәр дәвам итәчәк. Ә тиздән коллекция чираттагы Алтын Хәзинә бәйгесендә җиңү яулаучыларның яңа эшләре белән тулыланыр дип ышанысы килә. Хатын-кызларның көне башкача әниләр бәйрәме дип тә йөртәләр. Ана образын чагылдырган ак бүре хәзинәдә урын алган. Тапшырубызны дәвам итеп сүзне халык язучысы Рабит Батуллага тапшырам. Узган дәресләребездә без инде борынгы бабаларыбызның исемнәрен санап чыгып Болгарга килеп җиткән идек. Мин тагын бер-ике генә үстисем килә. Үзебезнең халкыбызның каян килеп чыгуы турындагы мәсьәләгә ул ике риваят. Тарихи фактлар сөйләдек моңа кадәр. Ә менә халык телендә риваятлар саклана, легендалар саклана. Ышаныргамы соң ул риваятларга, легендаларга? Ышанмаскамы? Әйтик, Идегәй дастаны бар, Идегәйнең тарихи фактлары бар. Идегәй дастаны белән тарихи фактлар бик күп вакытларда тәңгәл киләләр. Димәк, риваят дастан да ялганламый. Бәгъзе бер очракларда гына шагыйрьнең фантазиясе кирип китә. Ә гомумән алганда риваятлар тарихи фактларга нигезләп язылган булалар гадәттә. Менә татар халкының килеп чыгышына кагылган берничә риваят бар, шуларның икесен искә төшереп китсәк яхшы булыр иде. Әйтик, безнең борынгы бабаларыбыз төрекләр, бу очракта төрекләргә керә, үзбәк тә, казак та, нугай да, татар да керә. Төрекләр үзләре дә керәләр.
Безнең бабаларыбыз былай дип саный. Әйтик, бүре нәселеннән дип саныйлар безнең бабаларыбыз үзләрен. Ә ничек соң бүре нәселеннән? Әйтик, бер риваятта менә мондый вакыйга. Төрекләр, ягъни безнең борынгы бабаларыбыз душманнарыннан бик каты җиңеләләр һәм бөтен нәсел суйылып чыгыла. Бары тик 8 яшьлек бер углан гына исән кала. Ул инде нәсел калдыра алмасын дип, яши алмасын дип душманнары шушы 8 яшьлек угланның бер кулын кисәләр, бер аягын кисәләр, бер күзен чыгып чыгаралар. Шулай җәзалаганнан соң сазлыкка ташлап китеп баралар. Ул шунда йыланнар арасында сазлыкта шеркиләр талаудан ачлыктан үләр дип уйлыйлар. Ләкин бу углан үлми кала. Ана бүре аны эзләп табып, яраларын ялап, sütün imizip selametlendire. Hem vakitler uzgaç bu olan garip bulsa da irgicik bulunsa. Hem ana böyle ondan 10 irbala taba. Şul irbalanın birisi Türk diye var. Türk diye isimlendir. Mine bizning nesil ana şul isen kalgan, selamet kalgan buriden tuğan balalarının birisi Türk'ten gitken imiş Bulgarlar. Kızık rivayet. Kızık rivayet. İkinci rivayetten ne? Şulay yok buru bilen beyli. Burtas bilen Bulgar igizekler adaşalar hem alarını ana buru özünün sütü bilen imizip selametlendire. Hem jılı kuğuş bire. Canlarına yatkırıp jılıta hem İndi vakıtı jetkeş Burtas bilen Bulgarını kişilerge geri koytarıp bire ana bure. Tarihta biz Rim bilen Romul'un ana bureni imip turgan sınlarını görəbiz. Rimler özlerin naq ana şul balalardan ketken deyip hisaplay. Rim bilen Romul ana bureden isen kalganlar hem Burtas bilen Bulgar da şulay. Bu iki legenda tamırı birge gitmedi miken, tirenge gitmedi miken? Burungu vakıttan Türklerden olmadılar mı iken İtalyanlar ya ise kirisince. Hem bahassız ki bu rivayet bir tamırdan. Mine şulay hesaplı bizning halkımız. Şuna göre köp vakit bayraklarda, Türkiye halklarının bayraklarında bürü başı suretlene. Çünkü biz bürü nesile deyip hesaplıyoruz özümüzde. Lakin bunda bir hikmet var. Un bürü, yaki ayınıklar, bürünükler deyip söyleşebiz, şulay bitinde. Şu bürü deyip atalgan koşamatlı insani zat, kişi zatından miken? Elle bir tatimik canvarının ismin bürü deyip algan mı tatarlar? Bunda uylanırga urunlar var. Ama lakin tatar halkı bürü turunda her vakit yaxşı ekiyetlerine çağırgan. Akıllı, zirek, mihribanlı hem halklarga yardımcıl, tabiatını saklauшы Akburi obrazın icat etken bizning burungi babalarımız. Akburi degan roman var tarixta. G'ajab boy roman. Onda Akburi kishilarga rizq bere, balalardan qutqara. Şuna ko'ra tatar xalqi burini bir qachonda yomon yovuz zot deb suratlamagан. Bizning bayrog'imizda da buri boshi tursa, men g'ururlangan bo'lar edim. Chunki buri degashda yovuz zot debgina ko'z oldina keltiradilar. Shunga ko'ra bizning bayroqqa burini kiritmasga tirishuvchilar ko'p bo'ldi. Alay tugul. Tatar xalq, umuman turkiy xalqlar burini o'zining onasi deb hisoblaydi. Shunga ko'ra g'ag'avuzlar o'zlarining bayrog'ina buri boshi yasab ildilar. Ham ular buz qurtlar deb atalar, ya'ni oq buri. U rivoyat bizda da bor. Bizning qo'yshandir tomirimizda bir xalq ekanini isbot eta turgan bu rivoyatlar, buz qurtlar, oq burilar. Mana shulay. Biz endi tatar xalqining qo'yan kelib chiqqanligi, Bulgar xalqining qo'yan kelib chiqqanligi turida rivoyatlar da tingladik. Tarixiy faktlarga da mürajaat etdik. Барлык хатын-кызларны да бәйрәм белән тәбрик итәсебез килә. Йөзегездә елмаю балкып торсын, күзегездән нур бер вакытта да китмәсен. Бәхет, сәламәтлек телибез сезгә. Янәшәгездәге кешеләр кадерегезне белеп яшәсеннәр.
Бүгінгі шулар, мен Эльза Ахмеджанова сіздің білен сау болашам, исен, имин болыңыз. Сен ураған юлына мен урайман, ізлеріңе төгем көз нұрын. Сен сулаған yazına meni suyman. Hayda, kaydağına üzen, kaydağına üzen, gözün uğrem. Kayda, kaydağına üzen, kaydağına üzen,